Bismillahirrahmanirrahim. Яңа мәчет шын мәгънәсендә ислам мәдәни үзәге булып, әхлаки һәм рухи кыйммәтләрне торгызуга юнәлдерелгән. Сөләйман мәчетенең яңа комплексы Балташ районы Бербаш мөселман балалар өчен ярдәм пансионатының филиалы да була. Мәчетләребез сыйфатлы булырга тиеш. Сыйфатлы булса, димәк, безнең җәннәттә йортыбыз да шундый ук сыйфатлы булырга тиеш дип, Пәйгамбәрбез ассызыклап шуны күрсәтә. Мәртәбәле кунакларны сәламләп, рәхмәт сүзләрен Казан шәһәре мэры Илсур Метшин җиткерде. Ходай Тәгалә изге эшләребезне кабул итсен. Барыбызга да исәнлек, саулык, озын гомер, исәнлектә, саулыкта, байлыкта, тазалыкта. Казан шәһәребез, Татарстаныбыз, безнең Россиябыз сау-сәламәт яшәргә бергә ясасын. Игелекле эшләре белән ил күләмендә танылган Ярдәм хәйрия фонды үз эшчәнлеген Левченко бистәсендә Сөләйман мәчетендә башлап җибәргән. Ул вакытта аның имам-хатибы Илдар хәзрәт Баязитов була. Бик бай тарихлы мәчет ул. 25 ел элек ул 98 елда беренче монда агач мәчете булган беренче, аннары кичкенә генә таш мәчете булган, аннары шушы мәчеттә социаль юнәлешләр барлыкка килде. Без сукырлар белән эшли башладык, башка төрле эшләр башкара башладык, балалар өчен лагерьлар оештырдык. Бу шушы социаль хезмәтнең шушы терәге булачак безнең Ярдәм фондының Ярдәм мәчетенең теге дәвамы шушы бинада да урнаштырыла. Монда балаларны укытабыз. Мәчет проекты авторы архитектор Искәндәр Еникеев. Мәчетнең 3 ак гөмбәзе бар. Тышкы яктан да, эчтә дә ак төс өстенлек итә. Комплексны төзүгә данлыклы композиторлар булган танылган меценат Рөстәм Латыпов нәселе зур өлеш керткән. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.